Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында. Җәмәгать транспортында йөрү кыйммәтрәк булачак. 2022 елның 1 гыйнварыннан билет бәясе 27 сумга кадәр артачак. Тәнәфессез һәм бер ялсыз 30 сәгатьлек эфир күңел радио салып баручылары Татарстан радиолары рекорды китабына керү өчен тырыштылар. Шәһәрдә вакцинация ясау дәвам итә. Исегезгә төшерәбез, прививканы шәһәрнең барлык өлкәннәр шифаханәләрендә ясатырга була. Шулай ук медикларның күчмә бригадасы да эшли. Әмма аларның эшендә үзгәрешләр барлыкка килде. Әйтик, 11 һәм 12 декабрьдә техник сәбәпләр аркасында Мегастрой мобиль пунктында прививка ясау кампаниясе эшләмәячәк. Әмма бу көннәрдә эш тулпар сәүдә үзәгендә дәвам ителәчәк. Барлык теләүчеләрне дә 10-нан 16 сәгатькә кадәр көтеп калалар. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 185 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 17 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 10 декабрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 40,229 очрагы билгеле. Аларның 33,505 терелгән, 176-сы узган тәүлектә. Җәмәгать транспортында йөрү кыйммәтрәк булачак. Чаллы автобусларында һәм трамвайларда йөрү бәясе 2022 елның 1 гыйнварыннан 27 сумга кадәр артачак. Ташламаларга ия булучылар өчен билет 20 сумга төшәчәк. Чаллылар яңа бәя белән килешәме һәм пассажир йөртүчеләр бу турында ниләр уйлый? Хәбәрчебез материалында. Юл бәясе кыйммәтләнүне чаллыларның күпчелеге аңлап кабул иткән. Пассажир йөртүчеләрнең эше хезмәт хакын арттыруны таләп итә. Автомобильләрне карап тотуга чыгымнардан тыш аларның шулай ук гаиләләре дә бар. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Шәһәрдә соңгы тапкыр юл бәясе узган елның ноябрендә 22-дән 25 сумга кадәр арткан. Как был 25, вот продумали 25, так и должно было 25. Куда еще больше? Вся жизнь дорожает, все дорожает. А зарплаты и пенсия на одном уровне. Ничего хорошего, конечно, ну а куда денешься от этого? А вот 27 рублей для нашего города это много? Мне кажется, нормально. Для меня лишь бы вовремя приезжал автобус, а 27, наверное, время так диктует, все подорожало. И водителям тоже надо семьи кормить. Билет бәясен 27 сумга кадәр арттыруны машина йөртүчеләр файдасыз карар дип атаган. Хезмәт хакы югарырак булмаячак, а сдача белән проблемалар барлыкка киләчәк. Аларның сүзләренә караганда, юл бәясе 30 сумнан артырга тиеш, чөнки эш машиналарына хезмәт күрсәтү елдан-ел кыйммәтләнә. Ремонт машины, запчасти подорожали, топливо подорожало. Куда? Сейчас работаем мы на своей машине, допустим, только на ремонт. Ничего толком не остается. А вот сколько должен проезд стоить, по-вашему? На сегодняшний день они где-то должны стоить 32-35 рублей. Посмотрите на заправках солярка, сколько стоит сейчас дизельное топливо. Сколько? 53 зимний стоит, да, у нас в данное время, а проезд 25 рублей всего. А у нас на солярку, вот то, что мы с пассажиров собираем деньги за проезд, да, этих денег у нас только уходит на солярку, и все. Сделали бы, допустим, 30, было бы нормально. По сравнению с Казанью у нас все равно этот проезд меньше будет. Пассажирлар ташучы оешманы генераль директоры Николай Тятюшкин билгеләп үткәнчә, юл бәясен арттыру зарур, чөнки бәяләр көн сайын артып тора. Я считаю, не надо повышать, если на стеле, на любой из заправок цена стояла такая же, на горючий. Каким образом можно возить людей, когда мы заправляли за 47, а сейчас 52,90? Каким образом можно использовать эту машину, когда резина изнашивается, стоила 15, стала 20? Николай Тятюшкин билгеләп үткәнчә, ноябрьдә җәмәгать транспорты хезмәтләреннән файдаланучылар 100 мең пассажирга кимрәк булган. Моннан тыш машина йөртүчеләр безгә хезмәткәрнең пассажирлар ташу өлкәсеннән китүләре турында сөйләделәр. Элегрәк без QR-кодлар кертү сәбәпле пассажирлар агымы 90-95 меңнән 72 меңгә кадәр кимеде дип сөйләгән идек. Хәзерге вакытта алгоритм эшләнелә, ул пассажирлар йөртүчеләргә табышларның кимүен компенсацияләргә мөмкинлек бирәчәк. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Айдар Мусин, яңалыклар. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре фатирлары буенча рейд белән йөрүләрен дәвам итә. Алар куркынычсызлык кагыйдәләре хакында сөйли, белешмәлекләр тарата. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Здравствуйте. Пожарная охрана. Согласно операции жилище 2021.
Вот так ходим, вручаем памятные меры пожарной безопасности. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре фатирлар буенча рейдларны һәр даим үткәреп тора. Аеруча янгын очраклары булган күп катлы йортларга чыгалар. Бу юлы алар 8-29 йортына килделәр. Шәһәрдәшләргә куркынычсызлык кагыйдәләре турында сөйләделәр. Пенсионерлар һәм күп балалы гаиләләргә автоном янгын җайланмалар урнаштырдылар. Может, там дети маленькие одни не открывают ЛА. Вот так вот посмотрите, пожалуйста, это ваш тоже, да? Нет, это ихнее все. Вы им скажите на путях эвакуации, чтобы они вот так вот не стоял. Автоном янгын җайланмасы бүген янгынны кисәтүче бердән-бер нәтиҗәле чара булып тора. Ул ут чыгу хакында тиз арада хәбәр бирә. Тавышы 85 децибелга җитә. Әлеге җайланма хәтта йоклап ятучы кешене дә тиз уята ди белгечләр. Какая, чтобы не было такого, чтобы меньше смертей было, что ли. Как вы думаете, толк от них есть? Не знаю. Может, есть какой-то, без понятия. Ну, лучше не проверять, естественно. Ну, естественно, уж. В ходе профмероприятий до населения доводятся элементарные требования пожарной безопасности, правила поведения в быту касаемо пожарной безопасности. Также в ходе рейда, если выявляются семьи многодетные, одиноко проживающие престарелые, не состоящие на учете, то им устанавливаются автоном-дымовые пожарные извещатели. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы мәгълүматлары буенча автоном янгын җайланмалар ярдәмендә Татарстанда 150-дән артык кешенең гомерен саклап кала алганнар. Лилия Хәбибҗанова, Руслан Бикмөхәммәтов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Яршаллы паркларын санитар карап тоту буенча эшләр башкаруга 2002 елның дәвамында шәһәр башкарма комитеты дәүләт сатып алулары порталында урнаштырылган гаризадан күренгәнчә 34 миллион сум акча бүлеп бирелә. Исемлектә 11 җәмәгать урыны бар. Марат Бибишев исемендәге парк, Яшь Ленинчылар бульвары, Гренада, Сидоровский парклары, Җиңү паркы, Комсомолец скверы, Комсомолецк, шулай ук Тукай паркы, Шишкин бульвары, Тинчурин бульвары, Азатлык мәйданы барлык объектларда да газонны карап тору, территорияны чүп-чардан чистарту, үсемлекләрне карау, куаклар һәм агачларны санитар кисү, кыш көне кардан чистарту һәм башка эшләр дә бар. Аукцион 13 декабрьдә, контракт срогы 2002 елның 1 гыйнварыннан 2002 елның 31 декабрына кадәр булачак. Тәнәфессез бер ялсыз 30 сәгатьлек эфир иртәнге 2+ шоу тапшыруын алып баручылар Алина Валиева белән Ришат Хаҗиев һәм радионың яшь популяр алып баручысы Алмаз Хәйретдинов Татарстан радиолары рекорды китабына керү өчен тырыштылар. 9 декабрь иртәсеннән башлап алып баручылар 2 тәүлек буе микрофон алдыннан китми эшләделәр. Толырак хәбәрчебез материалында. Күңел радиосы 25 еллык юбилей алдыннан Татарстан радиолары арасында рекорд куйды. Ришат Хаҗиев сүзләренчә, әлегә тәҗрибә киләсе юбилей елында Гиннесның рекордлар китабына керү өчен әзерлек чарасы булды. Бер сулышта үтте дип сөйләштек коллегаларыбыз белән дә, бу чынлап та шулай. Һәм минем менә бу урында аерым кунакларыбызга рәхмәт җиткерәсем килә, чөнки алар безгә таяныч та булдылар, терәк тә булдылар. Теләктәшлектә күрсәттеләр һәм минемчә без барысында булдырдык. 30 сәгатьлек эфир дәвамында радиолы баручылар шәһәрдәшләр өчен онлайн концертлар, җылы әңгәмәләр, бүләкләр әзерләде. Эфир тыңлаучылар да алып баручыларны бүләксез калдырмадылар. Безнең тыңлаучыларыбыз да бик актив рәвештә үзләрен күрсәттеләр. Килделәр безгә кунакка, коймаклар алып килделәр, торт алып килделәр, бит, алып килделәр безгә тәмле күчтәнәчләр, вареньялар, гомумән алар әфәрин, алар безнең белән 30 сәгать булдылар, смслар яздылар, аралаштылар, шалтыраттылар. Моның өчен аларга бик зур рәхмәт, чөнки бу барыбер шундый безгә рәхәт көч өстәп торды. Инде 2 елга күңел радиосы алып баручылары чираттагы рекорд куярга җыена. Планнарда бер туктаусыз 65 сәгатьлек туры эфир һәм шуның белән Гиннес рекордлар китабына теркәлү. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Постоянно слезятся глаза? Новая услуга в клинике Тонар. Промывание слезных путей. Врач-офтальмолог Давыдова Наталья Анатольевна. Семейная клиника Тонар. Телефон 20 40 20. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65.